Алкышлап каршылыйбыз Әнфис Кәлимуллин! Беләсезме, дуслар, минем кечкенә кызым бер яшьтә генә булуына карамастан, ул инде телевизор пультының төймәләренә басып, андагы каналларны үзгәртә белә. Әлбәттә, ул аны аңлап эшләми, ләкин кайвакыт ул аларга шуның хәтле җитез баса, андагы өч канал берсе белән берсе гел буталып бетә. Менә бер көнне шундый булган хәлне мин сезгә тасвирлап күрсәтмәкче булам. Каналларның күчкәнен сез билгесе аша аңларсыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучы дусларым. Эфирда Җир сулышы тапшыруы. Бүген бездә кунакта алдынгы доярка, тугыз бала анасы Зәйтүнә Мөршәлиева үз авылының тормышы турында сөйләп үтәчәк. Исәнмесез, Зәйтүнә. Исәнмесез, исәнме, хөрмәтле Хайван яратучы дусларым! Бүгенге Хайваннар дөньясы тапшыруында эфирда яңалыкларның чираттагы чыгарылышы. Бүген Рәсәйнең беренче президенты Борис Николаевич Ельцин җиңелчә генә авырып киткән. Медиклар әйтүенчә, Борис Николаевич күбенгән. Бу карт сасы көзән үзенең күп вакытын менә шушы магазин төбендә уйнап үткәрә, алкаш. Ә бер көнне карасам, иремнең шешәдәше Теге кем әле ул? Виктор Степанович Черномырдин. Саз белән дәваландыру үзәгеннән ял итеп кайтты. Менә шушы сазда аунап ятты инде ул. Бу урын кыр дуңгызы өчен оҗмах. Ә менә буар елан, Рәсәйнең финанс министры Едрит кудрин. Ул ничек сүгенә минем ирем, исереп кайткач. Ә шушы урыннан ерак түгел маймыллар көтүе. Чираттагы утырышында көн тәртибендә булган мәсьәләләргә тукталып үттеләр. Родина фракциясенә кергән ике депутат читләшеп, берсе-берсенең җоны арасында бет чүпли. Кешеләр маймыллар өчен бу заповедникта яшәргә уңайлы шартлар тудырганнар. Соң ашатабыз инде күпме булдыра алабыз. Симерсеннәр. Откормочный бит инде ул шуңа күрә. Шуңа да карамастан, маймыллар арасында тавышга чыкмыйча калмый. Менә хәзер дә бешеный кушаматлы карт вожак Владимир Жириновский үзенең үзенең оппоненты Василий Шандыбинның башындагы бер җонын да калдырмый йолкып бетергән. Ә, шуңамыни әле ул? Ә мин аны лишай чире белән чирләгән дип торам бозау вакытыннан ук. Ә былтыр Казан үзенең 1000 еллык юбилеен билгеләп үтте. Ул көннәрдә Казан Кремленә, СНГ саммитына сырт кимерүчеләр классына кергән төрле хайваннар җыелышты. Араларында озын борыннар семьялыгына да кергән Армения һәм Грузия президентлары да бар иде. Ә бүген Казанның Пирамида күңел ачу үзәгендә республикабызның авыл хуҗалыгы алдынгыларын котлау тантанасы узды. Бу урынга җир суалчаннары елга бер тапкыр гына җыела. Моның сәбәбе нәрсәдә соң? Бушлай аракы эчертәләр. Минеке дә барган иде, шуышып кына кайтты зараза. Тоттым да уклау белән тарттым берне бер җиренә. Шушы хәлләрдән соң бу җир суалчаны үзенең күкәй салу сәләтен югалтты. Ә Казанның элеккеге администрация башлыгы Камил Исхаков Армиягә китте балакаем. Дальний Востокка эләккән. Сагынып хат язып җибәргән. Суы тәмсез, иле ямьсез, өйгә кайтасы килә дигән. Олы малаем Рамилне әйтәм. Монда ашау да начар. Менә иртә беләнге ашка озак кына куып йөргәннән соң кәлтә җылан тотып ашаган. Ләкин монда кәлтәләр генә түгел, ә башка симезрәк хайваннар да очраштыргалый. Менә, мәсәлән, Чукотка губернаторы Роман Абрамович та бар. Спорт яңалыклары. Бүген Высокая гора трассасында быел инде 15 тапкыр автокросс узгарылды. Анда бөтен Европадан җыелган барлыгы 20 машина катнашты. Э, сөйләп торган булалар инде шунда. Бөтенесе үзебезнең авыл мужиклары. Аракы эчеп исерешеп беткәч, тотыналар арбаларына утырып чабышырга. Берсенә берсе йодрык күрсәтеп сүгенешәләр, бәрдерешәләр. Ә теге югары очның чалыш аяклы зебра. Салават Фәтхетдинов. Салават Фәтхетдинов бу юлы югары нәтиҗәләр күрсәтә алмады. Чөнки Чөнки авызына менә моның хәтле чебен очып керде. Ни тотып ата алмый, куллары белән дилбегәгә тотынган. Ни төкерә алмый. Тәки чәйнәп йотырга туры килде, шуңа уздылар аны ул. Культура яңалыклары. Бүген Түбән Каманың Мунчаташ эстрада театры үзенең гастрольләре белән Казан шәһәренә килде. Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре Рөстәм Рахманкул Бу мөгезсез боланның хәзер аталану вакыты җитте. Менә ул быргы сыман тавышлары белән ана боланны чакыра. Зәйтүнә! Зәйтүнәкәй, кил әле бер нәрсә күрсәтәм, ди миңа. Үзе койма артына качкан, майлы күзләре генә елкылдап тора. Шул койма аркылы чыкканда абынып җыгылганнан соң 9 ай үткәч, бер бәләкәй малай таптым. Беренчесенең әтисе шул, ә менә икенчесе белән өченчесенеке Гамил Асхадулла икәне билгеле. Бу бөтен татар иленә танылган атаклы юморист. Бер тамчы картаймаган шул ук. Әллә ни әйтәләр. Зоопаркта кирәкмәгән урыннарын күрсәтеп кеше көлдереп йөри. Шушының белән безнең яңалыклар тапшыру ахырына якынлашты. Без сезнең белән саубуллашабыз. Ә 2-3 минуттан соң экраннарыгызда Татарстанның ат казанган җырчысы Гөберле бака сайрый. Болайлар иттереп әйткәч, җырламыйча булмас инде. Эй, эшлибез, эшлибез, акча гына күрмибез. Эй, эшлибез, эшлибез, акча гына күрмибез. Эй, акча гына күрмибез. Акча сорап барган идек. Страус йомыркасы тоттырып күрсәттеләр. Шушының белән безнең хайваннар дөньясы тапшыру тәмам. Без сезнең белән саубуллашабыз. Ә хәзергә хушыгыз. Рәхмәт. Әнфис Кәлимуллин.